Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мәшгульлек үзәгенә рәхим итегез. Ознакайдагы масштаблы ремонт тәмамланды. Эшләргә, ярдәмгә, шушы центр занятостьга килсеннәр. Нинди программалар бар, шулар буенча эшне алып барсыннар, яңа шурыннары булдырсыннар. Матур итеп үзебезнең Азнакайыбызда, районыбызда яшәсеннәр. Шишелмәгән сораулар. Яңа Суркино халкы уңайлы яшәү шартларының юклыгына зарлана. И до моста, до общей дороги. Если не Тишины, до магазина я действую сам. Если нет, нет дороги. Мәңге хәтердә. Полиция хезмәткәрләре хезмәт бурычын тәгәндә һәлак булганнарны искә алды. İptaşım dersleri, bu hizmette, min derslerin biz bir vakitte balalar da üstlerdik, üstünde unutmadık, işe varalım deyip beylemge vargan gibi. Ознакайда масштаблы капиталь ремонттан соң мәшгульлек үзәген тантаналы ачу чарасы узды. Онда Татарстан Республикасы хезмәт һәм халыкны эш белән тәэмин итү министры урынбасары Клара Тажетдинова һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов та катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, Азнакай мәшгульлек үзәгенең халык өчен әһәмиятле булуын ассызыклады. Сәнсаулна үзебезнең Азнакай халкы белән матур итеп эшләргә, ярдәм итәргә, шушы центр занятостьга килсеннәр. Нинди программалар бар, шулар буенча эшне алып барсыннар, яңа шурыннары булдырсыннар. Матур итеп үзебезнең Азнакайыбызда, районыбызда яшәсеннәр. Мәшгульлек үзәгенә капиталь ремонт кадрлар ил күләм проект кысаларында үткәрелгән. Төзекләндерү нәтиҗәсендә эш бирүчеләр белән очрашу һәм гражданнар белән индивидуаль эшләү өчен аерым заллар барлыкка килгән. Гомуми кабул итү бүлмәсендә дә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Биредә көтү зонасы, балалар почмагы булдырылган һәм шул ук вакытта халыкны кабул итү эш өстәлдә алып барыла. Бүген кадрлар үзәгендә 8 белгеч эшли. Хәзер алар өчен дә, килүчеләр өчен дә уңайлы заманча шартлар тудырылган. Безнең кадрлар үзәге тормыш хәлләрен хәл итүгә, эш бирүчеләр өчен бизнес бурычларын хәл итүгә юнәлдерелгән хезмәтләр тәкъдим итә. 2025 елның 7 айында Россия эше кадрлар үзәге эш эзләүдә ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән инвалидларның 85%-ын эшкә урнаштырырга ярдәм иткән. Ел башыннан мәшгульлек хезмәте ярдәмендә 5 кеше үз эшен ачкан. Мәшгульлек үзәге аша 236 яшүсмер эшкә урнашкан. Монда җирле бюджеттан да 748 мең сум акча бүлеп бирелгән. На сегодняшний день у нас количество Бүген бездә эшсез гражданнар саны 69 кеше. Ел башыннан безгә дәүләт ярдәме сорап 1200-дән артык кеше мөрәҗәгать итте. Шуның 75%-ы эшкә урнаштырылды. Ачылу тантанасында катнашучылар яңартылган мәшгульлек үзәгендәге мөмкинлекләр белән таныштылар. Бу көнне җитәкчеләр тарафыннан халыкны кабул итүдә оештырылды. Хезмәт һәм халыкны эш белән тәэмин итү министры урынбасары Клара Тажетдинова Азнакайда кадрлар үзәге эшчәнлегенә уңай бәясен биреп, бүген республикада эшсезлек рекордлы дәрәҗәдә түбән булуын ассызыклады. И сегодня мы говорим о кадровом спросе на рынке труда. Это более 43 тысяч Тулайым вакансий. алганда республика буенча хезмәт базарында 43 мең вакансия тәкъдим ителә. Тармаклар турында сөйләсәк, алар кадрларга кытлык кичерә. Бу барыннан да элек сәнәгать тармагы, төзелеш секторы, бюджет секторы. Бүген хезмәт базарында шартлы рәвештә кешенең 6 буш вакансия сайлау мөмкинлеге бар. Шул ук вакытта без хезмәт хакларының артуын күзәтәбез. Республика буенча уртача хезмәт хакы ярты ел эчендә 20%-ка артты. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт районы Яңа Суркины авылы халкы вәгъдәләр белән яши. Бу җирлектә күп кенә проблемалар җыелган һәм аларның барысы да төзекләндерү һәм уңайлы яшәү шартлары белән бәйле. Безнең төшерү төркеме авыл халкы белән аралашыр өчен авылга юл тотты. Авылның шешелмәгән сораулары турында тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Виктор Баязитов Яңа Суркины авылында туып үсеп, шушы җирлектә тормыш корган кеше. Әле шушы яшенә җитеп, ул торган Заречная урамында юл салучы юк дип зарлана. Инде кышын, көзен балалары керә алсын өчен тракторда сатып алган. Бу урамда 10 йорт, күпчелек пенсионерлар һәм өлкән яшьтәге кешеләр. Каждый год одни обещания. Вәгъдә бирәләр дә оныталар, бер кемгә дә бер нәрсә кирәкми. Монда бит кышын үтә торган түгел. Кибеткә кадәр юлны үзем чистартам инде. И до моста, до общей дороги. И если не Тишины, до магазина я действую сам. Если нет, нет дороги. Үзәк урамындагы турбалар инде 1 ел җир астында ята, ә суы һаман юк дип зарлана ул халкы. Бу аларның хәл ителүне таләп иткән икенче соравы. Новые трубы положили по улице Центральной, это Нижняя улица, километр дорог. Авылның ярты ягы гына су белән тәэмин ителә. Узган ел үзәк урамда 1 километр турба салынган иде, ләкин алар бер кайда да тоташмаган. Траншеяны казып чыгардылар, турбаны салдылар, тоташтыручы юк. Бу сорау белән башкарма комитетка да күп тапкыр мөрәҗәгать иттек. Авыл җирлеге башлыгы эшләсә, авыл мондый хәлгә калмаган булыр иде. До такого состояния, конечно, можно было не допустить, если бы у нас работал глава сельского поселения. Яктырткычларның әз булуы, кайбер урамнарда гел булмавы, Суркинда яшәүчеләрнең чираттагы авырткан урыны. Авыл халкы өметсезлектән үз көчләре белән яктырткычлар куя башлаган инде. Алда караңгы көз. Вот эти овраги вот здесь, вот это переводка, освещения нету. Менә бу тыкрыкта яктырты юк, аның бер ягында яр бар. Менә Светлана күпме язган, күпме сөйләгән, бер нәрсә дә юк. Авыл җирлеге администрациясе безнең шикаятләргә җавап бирми. Авыл буенча яктырткычлар аз. Без инде барысын да сатып алабыз. Александр безгә куеп бирә. Ә менә башлык безгә бернинди дә игътибар бирми. И он, Александр нас сам устанавливает эти. А насчет этого администрация сельского Леонтьев вообще никакого внимания не выделяет. Федераль программа буенча авылга трактор бүлеп бирелгән булган. Әлеге чара авыл җирлегендә хезмәт шартларын яхшыртуга һәм авыл хуҗалыгы нәтиҗәләрен күтәрүгә юнәлдерелгән. Авыл халкы билгеләп үткәнчә, трактор аларга күбрәк кышкы сезонда карны чистарту өчен кирәк. Узган кыш дәвамында яшәүчеләр исәпләп чыгарганнар һәм тракторның кар чистартырга 9 тапкыр гына чыкканын аңлаганнар. Җирле халык фикеренчә, кышкы елда уңайлы узу өчен бу бик аз. Әлеге барлык җыелган проблемаларны халык безгә сөйләде. Ә без үз чиратыбызда әлеге җирлекнең башлыгына мөрәҗәгать иттек. По улице Заречья у нас по плану на 26 год по программе ШПС. Заречная урамында федераль программасы буенча таш җәю 2026 елга планлаштырылган. Быел шул ук программа буенча мәктәп урамында таш салынды. Моңа кадәр без Заречная урамында үз-үзебезгә салым салу программасы буенча 200 метрга таш җәйгән идек. Әлбәттә, бу гына җитми. Шуңа күрә 2026 елга таш җәю эшләрен планлаштырдык. Зашибенили, средств вложения, конечно, не хватает. Вот оставили на 26 год. Башлык су белән тәэмин итү буенча да җавап кайтарды. Һәм быел яңа скважина бораулау эшләре уза дип әйтте. Шулай ук яктырту мәсьәләсе буенча Николай Леонтьев елда яктырткычларны яңартып торабыз диде. Быел урамнарны яктырту программасы буенча 30 яңа яктырткыч урнаштырылачагын әйтте. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә ишек алдына уйнарга чык балалар фестивале узды. Ул Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган Күрше фест ишек алды чаралары дип исемләнгән республика халык конкурсында җиңүче булды. Чара Татарстанда җәй программасы кысаларында узды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Аралашу шатлыгы һәм иҗат дөньясы. Күрше фест ишегалды фестивален шулай тасвирлап була. Ул Гафиятуллин урамындагы йортларда яшәүчеләрне берләштерде. Шул рәвешле чара урыны ишек алдындагы күршеләрне берләштереп тәҗрибә уртаклашырга һәм якты истәлекләр тудыра торган урынга әверелде. Бик яхшы чара. Безнең йортыбыз каршы шундый матурланды, үзгәрде. Барыгызга да, оештыручыларга да зур рәхмәт. Балалар шатланып туя алмый. Фестиваль өчен дуслык бәйрәменә әверелде. Монда иң төзек территория дигән муниципаль конкурска йомгак ясалды. Ул берничә номинациядә узды. Хосусый йорт янәшәсендәге иң яхшы территория, күп катлы йортның иң яхшы ишегалды, предприятие оешма учреждение янәшәсендәге иң яхшы территория. Бәйрәмдә җиңүчеләргә бүләкләр тапшырдылар. Ишегалды иң яхшысы булсын, балаларга уйнарга урын булсын, уңайлы булсын өчен актив эш алып бардык. Без буядык, агарттык, кулдан килгәнчә эшләдек. Чәчәкләр дә, чәчәк түтәлләре дә ясадык. Бик матур килеп чыкты.
Күршефест бәйрәмендә бөгелмәләргә төрле активлык күрсәтелде. Чарада катнашучылар бөтенләй диярлек онтылган ишек алды. Өстәл уеннарында, спорт ярышларында көч сынаша алдылар. Алар төрле мастер-классларда, музыкаль җыр интерактивында катнашты. Курчак спектаклен карады. Без «Чудеса в ладошках» гаилә театр остаханәсен тәкъдим итәбез. Бу мәрхәмәтле йөрәкләр гаилә волонтерлары. Бөгелмәлеләргә Маша һәм Аю спектаклен әзерләдек. Шулай ук фестиваль кунакларына өлкән яшьтәге волонтерлардан курчаклар, музыка кораллары һәм экопродуктлар күргәзмәләре күрсәтелде. Ата-аналарга уңайлы булсын өчен мәктәп дәrsлекләре белән алмашу ноктасы эшләде. Бу БМЗ ветераннарының иҗаты. Мин БМЗ ветераны. Менә шушы кызлар белән таралышып беттеләр инде. Без кечкенә генә кул эшләнмәләре эшләдек. Шуларны таратабыз. Бәйрәмдә 3 сәгать дәвамында теләге булган һәркем балачак атмосферасын тоеп, бергәләп вакыт үткәрүдән ләззәт ала алды. Айгөл Шәрәфиева, Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт полиция бүлеге ветераннар советы вәкилләре хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булган хезмәттәшләрен искә алды. Мемориалга чәчәкләр салудан башланган чара спорт ярышлары белән дәвам итте. Чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Ватаны өчен көрәшкән гражданнарның тынычлыгын яклап үз гомерен биргән кешеләрнең исемнәре хәтердә мәңге яшәячәк һәм хокук саклау органнары хезмәткәрләренең киләчәк буыннары өчен намус һәм кыюлык үрнәге булып хезмәт итәчәк. Бу көнне алар һәлак булган хезмәттәшләрен шул исәптән махсус хәрби операция зонасында калганнарны искә алырга җыелганнар иде. Встреча друг с другом ветеранов МВД, потому что многие годы служили вместе, долгие годы проводили. Эчке эшләр министрлыгы ветераннарының очрашуы күп еллар үткәрелеп килә. Бүген дә ветераннар оешмасы республикада иң зурларның берсе. Бердәм ул. Без һәрвакыт зур ветераннар оешмалары арасында беренче эшлектә. Сплоченная, котируется положительно. Постоянно мы находимся в первой тройке среди крупных ветеранских организаций. Мемориалга чәчәкләр салганнан соң ул коеп яңгыр яварга тотынса да ветераннар тезелеп чараны дәвам итте. Алар әйтүенчә, теләсә нинди начар һава торышында хокук саклау органнары хезмәткәрләре үз хезмәтләрен алып бара. Монда да шул ук хәл. Һава торышына карамастан планлаштырылган чара дәвам итә. Отставкадагы полиция хезмәткәрләре район ветераннар советына керә. Аларның саны 400-дән артык кеше. Әлеге коллектив мәдәни һәм спорт чараларында катнаша. Мисхәт Нургалиев 20 ел гомерен полициядә хезмәт итүгә багышлый. Бүген ул лаеклы ялда. Тормыш иптәшем дә шушы өлкәдә хезмәт итте ди ул. 20 ел эшләдем мин инде. 20 ел эшләдем. Эшемне яратып эшләдем. Иптәшем дә эшләде. Бу хезмәттә мин дә эшләдем. Без бер вакытта балалар да үстердек. Эшне онытмадык. Эшкә барадыр, бәйрәмгә барган кебек. Алсахман Җанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефть компаниясе оештырган яшел фитнес проекты кысаларында бушлай тренировкалар дәвам итә. Чираттагы спорт дәресе сәламәт аркага багышланган иде. Ул бу юнәлеш белән кызыксынган кешеләрне җыйды. Программаның төп максаты сәламәтлекне ныгыту һәм умыртка баганасы авыруларын профилактикалау. Тренировканы безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Саф һавада бергә шөгыльләнүгә ни җитә. Өстәвенә тәҗрибәле инструкторлар кул астында. Влад Орлов шулай дип саный. 22 ел спорт белән бергә атлый. Аның мавыгулары арасында паркур, урам акробатиксы, брейк-данс һәм воркаут. Яшел фитнес тренировкаларына 9 ел элек йөри башлый. Я весьма благодарен направлению «Зеленый фитнес». Мин яшел фитнес юнәлешенә Татнефть компаниясенә рәхмәтлемен. Ул бу юнәлешләрне гамәлгә кертеп һаман аның эшләвен дәвам иттерә. Үземнән шуны әйтергә телим. Саф һавада көч һәм сыгылмалыкка күнегүләр алар гомумән теләсә кайсы яшьтә дә мөһим һәм кирәк. Они вообще нужны в любом возрасте. Тренировкалар атна саен уза һәм төрле юнәлешләрне үз эченә ала. Шунысын билгеләп үтәсе килә. Проектның бер генә сезоны да бер-берсен кабатламый. Быел да аңа үзгәрешләр кертелгән. Мисал өчен бу җәйдә беренче тапкыр сәламәт арка программасы старт ала. Ул арка мускулларын ныгытуга һәм яхшыртуга юнәлдерелгән күнегүләр комплексы. Тренировка разминкадан башлана. Алга таба тартылу, дәвалау физик культурасы, пилатес һәм йога күнегүләре. Тренировка яңа шөгыльләнү
өйрәнә башлаучылар өчен исәпләнгән. Шуңа күрә күнегүләрне килгән һәркем башкара ала. Тренер билгеләп үткәнчә, мондый очрашулар аз хәрәкәтчән яшәү рәвеше булган. Аркалары авырткан кешеләр өчен, шулай ук гәүдә торышын һәм организмның гомуми халәтен яхшыртырга теләүчеләр өчен файдалы. На раскрытие грудного отдела, да, на именно прогибы, разгибы, даже включаю в здоровую спину, на координацию упражнений, на баланс, потому что это тоже все важно. Как бы вроде мы не задумываемся, а в итоге все нужно. И чтобы наш корсет стоял. Сәламәт арка тренировкаларын программага кертү инициаторы Мария Байбородова яшел фитнес тренерлар составына быел кушыла. Йога һәм сәламәт арка очрашулары аеруча популярды. Аның дәресләренә теләп Мәдинә Сидова да йөри. Сәламәт арка яхшы сәламәтлекнең нигезе дип саный. Проект башланганнан бирле аның белән кызыксына. Шуңа үзен шаярып яшел фитнесның ветераны ди. В общем, очень нравится. Спасибо, конечно, за такую организацию. Столько лет у нас в городе это все проводится. Ну, в общем, нам нравится всем. Зеленый фитнес проекты алга таба да дәвам итәчәк. Әгәр сезнең дә кушыласыгыз килә икән, программа белән аларның сайтларында zelfi.ru да танышырга мөмкин. Шунда ук сез теркәлү үтә аласыз. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.